Башкорт халык әкияте Ялкау менән шайтан. Борын заманда Кәзә апай команда сакта булган икән бер әтәс, кийгән икән кәпәс, сыккан икән урамга, түзмәй икән буранга. Бер ата ялкау булган ти. Бер кайда эшләмәгән, бер кайда укымаган. Бар шөгыле эшләмәенсә генә, нисегетеп анһат яшәргә икән, дип хыялланып, көндәр буе буш яту булган. Шулай бер көнде бер күпер төбендә утыра ти. Эх, шайтан, кайдан акса табырга инде, дип әйтүе генә булды. Мин бында дигән тавыш ишетелүе булган. Башын күтәреп караһа, алдында агыз, аяк, туфтак күз, кәкре мөгез, ялбыр сәс шайтан тора икән ти. Нисек акса табырга инде тиһенме? Шулай тим шул. Уны табу анһат ул. Ошо күпердән аръякка сык та биръякка сык, аръякка сык та биръякка сык. Сыккан һайын кесәндәге аксан 2 мәртәбә күбәя барыр. Була ул дигән якка һикереп торып. Тик бер шартым бар шул. Сыккан һайын 24 тинеңде миңа бирә барырһың. Була ул дигән ялкау ашкынып. Ялкау күпер аша аръякка сыгып, кесәһендәге аксаһын һанаһа, 2 тапкырга арткан ти, куанысыннан. Мә, 24 тин һиңә, дип шайтанга тоттырган да кире йөгергән. Кесәһендәге акса яна 2 тапкырга арткан ти. Шуннан түвәл 24 тинен яна шайтанга тоттырган. Ялкау күпердән 3нче тапкыр йөгереп үтәлә, яна шайтанга өлешен биреп китә. Аксага калай анһат байыктым булай булгас. Әле йөгерһәм, яна алырмын, дип кулындагы аксаһын һанап караһа, кулына ни бары 24 тин генә ләгеп сыккан ти. Ялкау үзенә үзе ышанмай, 24 тинен ергә һалып торып, бишмәтенең йөй буйларын тикшереп сыкты ти. Кесәләрен актарып бетте ти, таба алманы ти. Әллә төшеп калып бетте микән? Дип күпер ярыктарын тетеп карап сыкты ти. Таба алманы ти бүтән 1 тиндә. Шул арала ергә һалып торган 24 тинен дә кулак каккан. Уны шайтан эләктереп алган да, туфтак күзен тасрайтып, көлә-көлә китеп табарган. Күздән дә югалган. Ялкауланып, анһатты уйлап йөрәһән, ана шулай була ул. Анһатты уйлаган, әҙҙән буш калган дигән һүҙ, шунан калган имеш тиҙәр. Шулаймылыр, бушмылыр, уныһын бер Алла белә. Хәҙер баш ватып карагыҙ. Шайтан менән осрашҡанға тиклем ялҡауҙың аҡсаһы күпме булған, ә?